Култык таягы ярдәмендә уңайсыз итеп атлаучы, еш кына машина роле артында утыручы ханымны Зәйдә игътибарсыз калдырган кеше сирәктер. Чөнки ул әле генә бер урында ярдәмгә мохтаҗ олы кешегә документларда язылганнарны аңлатып торса, озак та үтми икенче урында өлкән кешегә машинасына утырырга ярдәм итә, кирәк урынга илтеп куя. Үзе дә икенче төркем инвалид 69 яшьлек Антонида Ивановна Николаева әнә шулай үземә дә ярдәм кирәк дип көтеп утырмый, ә башкаларга ярдәм итәргә тырышып яши. Бүгенге көндә ул Республика инвалидлар җәмгыятенең Зәй бүлеге рәисе, ә аңа кадәр 14 ел әлеге иҗтимагый оешманың баш хисапчысы булып эшләде. Ә аңа кадәр язмыш нык селеккәли яна. Зәй районының Поповка авылында Александр һәм Иван Князевлар гаиләсендә 2 ир баладан соң туган кызны көтеп алалар. Күркәм, түгәрәк гаиләгә сөенеп кенә яшәр вакытта кыз бала туу белән әтиләре үлеп китә. Ә соңрак 5 яшьтә мин эләктем атасына, калдым инвалид булып. Абый белән барганыбыз теткага. Теткага төшкәндә от булган яшь тай. И ул ничектер резкое движение ясап, бер жакка җигергән, мин икенче жакка. Вот получается 5 яшьтә и от чанасы астына эләгеп калдым мин. Казанда торучы бер апа бар безнең авылныкы. Ул кайтканда кунакка, почему вы бала булай җырлый дип. Әйткән, мин вообще күп белән шушып йөргән булганым идем даже. И вот шуңа анда барып, ул анда организовать итеп, безне больницага салдылар. Казанда операция ясадылар миңа. Шуннан соң мин йөри башладым. 12 яшьтә ясарга кушканнар яны, тагы дополнительно, но әни рөхсәт бирмәгән, булай җиргәш дип. Кыз шактый ушлы, мәктәптә яхшы укучы буларак үзен таныта. Язмыш бер сынарга тотынган кызны тагын тынычлыкта калдырмый. 16 яшы тулгач ул әнисез дә кала. Бөтенләй ятим калгач та кыз төшенкелеккә бирелми, тормышка җайлашырга тырыша һәм иң зур теләге кабат операция ясатып тулысынча саугу була. 8нче сыйныфны тәмамлагач, бәләкәй чагында дәваханәгә алып барырга ярдәм иткән Казандагы туганнарына хат яза. Әлеге ханым аны Казанга чакыртып, табиблар белән сөйләшеп операция ясата. Ләкин әллә тиешле вакыт узганга, әллә инде ниндидер хаталану булган, операция уңышлы чыкмый. Аңа 1 ел дәвамында терләкләнергә туры килә. Антонида бер аякка аксаклаган килеш кала. 8 класс бетергәч, бүген Минский техникумда укыдым. Бухгалтер инвентаризаторга. Кайттым, Зәй райкосында эшләдем. Шул инвалид килеш яшәдем. Башта әле таяксыз йөридем. Зәйәм белән, потом инде палочка белән йөри башладым, потом кастельга күчтем. 2 бала үстердем. Иптәшем үлде 43 яшьтә. Миңа 42. Пенсиягә чыккач, кирдем общество инвалидовка. 2008 елда мине председатель Талипов Ильдус Куддусович чакырды үзенә общество инвалидовка. Мин анда бухгалтер булып эшләдем. Характер шундый, что стараюсь мин инвалидларга булышырга, хоть как-нибудь. А так менә что-то берәрсенә булышсаң, инде рәхәтләнеп китәсең. Ә ничек башкаларга ярдәм итәсең ул? Үзе дә авырдан хәрәкәтләнүче кеше диярсез. Мондый чакта аның төп ярдәмчесе Тимер аты бар. Машинага утыргач, мин инде, конечно, спокойно. Могу спокойно водить, җиртергә и любой җиргә барырга. Антонида Ивановна бер дә тик утырырга яратмый, һәр чак үзенә шөгыль таба. Ә безгә сау-сәламәт кешеләргә тормыш авырлыгыннан зарланмыйча, менә шундый батыр йөрәкле, тормышта үз урынын тапкан мөхтәрәм затлардан үрнәк алсак, тормыш ямен тыеп яшәргә өйрәнсәк, бер дә начар булмас иде.